Силәбенең башкорт һәм татар китапханаһында өлкәннәр көнен билдәләнеләр. Сарага олы яшьтәге китап һөйүселәр йыелды. Тәҗрибә туплаган язмыш һынауларына баш эймәенсә, хуклангыс тормыш курган милләттәшләребезгә китапхана хезмәткәрләре матур бер байрам оештырды. Те люди, которые являются давними читателями библиотеки, многие больше 10 и более лет, они являются носителями, можно сказать, хранителями традиционной культуры. И, в принципе, вот их опыт, их знания, они во многом у нас используются в библиотеке. Шишмә клубы агзалары һәм башкорт татар эстрадаһы артистлары олы булым кешеләренә йырлы-моңлы күстәнәс бүләк итте. Тормыш кошагында, икәү ясагында, бер-беребезне өзләп сөйгәндә. Сараның төп сәбәпселәре яшьләргә үзләренең нәсихәтен yetkерергә ашыкты. Дәшәтле һугыш елларының ас-ялангас вакытларына туры килгән бала сактарын күз яшьһеҙ иткә алманы. Әбидәр суатғы тигән байрам булган. Шуңа күрә был бик вакытына бигрәк матур туры килә. Суак вакыт һәм был байрам менә бигрәк тә бүгенге байрам күңелгә бик якын. Таныштарды күрәбез. Яшьләргә үзләренең энергиясын в нужное русло направлять. Дөрес юл белән генә барган, нужное русло направлять, быть всегда в основном позитивным и улыларны тоже почитать, уважать. Это для пожилых, понимаете, просто выход даже из дома, здесь пообщаться со всеми, вот, целое мероприятие. Хезмәткә үткән яшьлек елларының күңелле һәм шаян вакытлары белән бүлеште. Бергәләшеп көлде, уйнаны, хатирәләр йөген таратты.